Бу юлы мин хатирәләремне актаручы сыйфатында сезнең алда. Ә хатирәләр гомер буе журналистикада эшләгән кешедә күп була инде ул. Ләкин мин хатирәмне ерактанрак башлыйм әле, чөнки минем сүзем татар халкына үзен белә башлаганнан бирле килеп керә торган сәер һәм илһамлы соклангыч зат Фәридә Кудашева турында. Без Ык буе районнарында яшәүчеләр Татарстан радиосы белән бергә Башкортстан радиосын да тыңлый идек. Һәм иртәнге чәйләр дә иртәрәк башлана безнең якта, һәм ул гадәттә Фәридә Кудашеваның җырлары белән башланып китә. Сызылып киткән кара мыек, әллә каралган икән? Сызылып киткән кара мыек, әллә каралган икән? Мыек астыннан елмая, мыек астыннан елмая, әллә яратам икән? Ах, мыек астыннан елмая, ах, мыек астыннан елмая, әллә яратам икән? Сызылып киткән кара мыек, йөрәгемә ут салып, сызылып киткән кара мыек, йөрәгемә ут салып, бер көн озата килде дә, бер көн озата килде дә, әллә кая югалды. Ах, бер көн озата килде дә, ах, бер көн озата килде дә, әллә кая югалды. Аппак микән, йомшак микән, җаныемның куллары дип, шундый ягымлы, мамыклы тавышы белән ул җырлап җибәрсә, ул көн хәерле дә, ямьле дә була инде. Фәридә Кудашева әнә шулай итеп балачактан җырлары белән кереп калды. Ул безнең өчен аерылгысыз яшәвебезнең бер өлеше иде. Инде Казанга килеп, Казанны яулаганнан соң Фәридә Кудашева белән юлларыбыз ныграк якынайды. Юлларыбызның параллель булган чаклары да, очрашкан чаклары да булды. Иң беренче очрашуым Ватаным Татарстанда әдәбият сәнгать бүлегендә эшләгәндә җырчы Фәридә Кудашева турында язасым килү дәрте белән урам аша гына Яшьләр үзәге дигән җир бар иде, ул шунда урнашкан икән диделәр. Мин каләм, блокнотымны алдым да аның янына кереп киттем. Кыш иде, салкын иде. Фәридә Кудашева мамык шәленә төренгән, бүлмәсеннән дә чыгарга куркып утыра. Без, ди, җырчылар мамык шәлдән башка кеше белән дә аралашмыйбыз инде. Иң куәтле, иң кирәкле органыбыз тамак бит безнең, тавыш бит, ди. Без аны саклыйбыз, ди. Һәм мамык шәл ага төренеп кенә минем белән әңгәмә корды ул. Бик озак сөйләштек без аның белән. Ул сөйләшүнең дәвамы яңадан редакциядә дәвам итте. Чөнки аның үзенең дәвам итәсе килде. Мин өйдән өчпочмак пешереп алып килдем. Редакциядә самавыр куйдык һәм самавыр янында тагын озаклап гәпләштек. Ул ничек итеп тәүге тапкыр Казанга килеп төшүен сөйләде, ничек итеп пароходта килгән ул, ничек итеп Әмирхан Еникиләр белән дуслашып киткән. Казанда дуслары бик күп иде аларның. Аны сагынып көтеп алалар, аңа багышлап җырлар язалар. Хәсән Туфаннар, Сибгат Хәкимнәр Фәридәле заманда дип шигырьләр язалар иде. Чынлап та ул Фәридәле заман иде. Ә инде шактый еллар узгач, Уфадан Казанга ак көймәләр килә башлады. Бу ак көймәләргә төялеп, сәнгать әһелләре килә. Аларның берсеннән дә Фәридә Кудашеваны калдырмадылар. Ике сәяхәттә мин дә катнаштым һәм өстәлләребез дә бер булды. Анда да сөйләштек. Ул, беләсеңме, Асия, ди, мин ди, һәр сәяхәткә күлмәк тектерәм, ди. Шушы Идел өстендәге сәяхәтләр минем өчен бик мөһим, ди. Бу юлы Минем белән булган сәяхәткә ул алсу күлмәк тектергән иде. Шундый матур алсу күлмәк иде ул. Шул алсу күлмәге белән гомердә исемдә дә калды инде ул минем. Идел өстендә алсу күлмәген җилфердәтеп, чәчләрен җилгә җибәреп җырлады да ул бик җиңел җырлап китә иде. Аңа ниндидер ярдәмче уен кораллары да кирәк түгел. Хәтта ки ул шигырьләрне дә, шигырьләр укыштык. Шигырьнең ике юлын әйтүгә, ул синең өчен ул шигырьнең дәвамын әйтеп, әйтә ала иде. Ну, ритмы да болай булгач, шулай буласы ачык бит инде аның дип гаҗәпләндереп куя иде. Күп әйберләр сөйләштек без аның белән, шәхси тормышында, мәхәббәт тарихларында. Уяма.